Рөстәм Файзович, исәнмесез, ничек хәлләрегез? Исәнмесез, яхшы, рәхмәт. Мәскәүдән Казанга кунакка килүнең сәбәпләре нидә? Сәбәпләр безнең инде жаңалыклар күп. Менә безнең бит жаңа хәзер оешма төзердек без. Бу национальный конгресс татар Москвы и тюркских народов. Менә шуны без инде хәзер кыягазны кулга алгач, монда Казанга килеп инде, менә безнең монда Казанда аксакаллар бар. Шулар белән инде җыелып шәй эчтек, шуларга шуны сөйләдек инде. Бу бик зур безгә шундый чара инде менә. И бу бик зур мондый оешма булды инде. Рөстәм Файзович, әле бу төрки дөньяда да бик зур чарадыр. Чөнки мондый оешма беренче тапкыр теркәлә бугай. Бу беренче тапкыр. Безнең Мәскәүдә тюркский халыкларны җыючы без генә. И менә без аны инде хәзер булай гына җыю түгел, бу инде була оешма да булды инде. Монда и яшьләр дә була, бизнес сообщество була, аксакаллар тюркский була инде. И менә безнең бу оешманың була координационный совет. Менә шул координационный советка керәләр азербайджанец, кумыки, уйгуры, алар да керәләр. Һәрбер төрки халкы вәкиле була. Алар керәләр дә, менә безнең бар инде бик якын дус безнең Бедрос Киркоровның әтисе. Ул да аны менә бик теләп, бик куанып шунда керде координационный советка. Алла Борисов белән, Филипп белән тоже сөйләшә хәзер аларны да кертергә. Субханалла. Бу инде бөтен Төрки дөньядагы халыкны берләштереп тора торган һәм татарларны барлап тора торган бер оешма булачак, әйме? Бер оешма, и без тюркский халыкларына да безгә алар тупланып, бергә дуслашып инде, безнең белән бергә аралашып, безнең бит менә тел соклау буенча аларның да шул ук проблемнары бар. Әлбәттә шулай. Вот. Безгә беребездән беребез карап, беребез булышып, тәҗрибә уртаклашып Мәскәүдә торга кирәк инде. Менә безнең иң якын кешеләр инде без уйлаганча башкортлар. Менә алар да без бергә инде күршеләр, башкортлар, менә без алар бөтен безнең чаралар бергә үтә. Рөстәм Файзович, менә шушы оешманы теркәү, ул бик җиңел генә эш булмагандыр. Озак вакытка сузылдымы? Бу бик озакка сузылды. Теге бер бик кызык мультфильм бар, строили, наконец построили дип теге дә. Менә шулай итеп бу бер җылга сузылды. Без моның уставларын үзгәрттек. Минюс моны бер-ике тапкыр тоже менә, значит, үзгәртергә сорады бездән инде. Бу координационный советны да без инде бик теге шулай итеп бик сойлап, бик уйлап, бик инде беребез белән фикерләрне алмаштырып, иттереп инде менә шуны төзедек. Субханалла. Менә DL16 сезнең канал бар иде, әйме? Ул хәзер дә эшләп торамы? Юк, DL16 безнең ул клуб. Аңар 30 ел. YouTube каналында мин күргән бар. 30 ел аңар, ул оешмага 30 ел. Бу шул Татарстан янында инде, әйме? Юк, башта барлыкка килде DL16. Шул DL16-та 25 ел элек. Шунда штаб барлыкка килде. Вот. DL16 ул Фикрат Ахмеджанович Табеевники. Ул аны алып барды. И без менә аңар инде багышлап, быел 30 ел булгач, шундый YouTube канал ачтык хәзер DL16. Менә анда инде без хәзер әзрәк теге избирательне сойлап инде, менә безнең тагын 2 зур вакыйга, ул 30 ел ВКТ и 1100 ел ислам монда инде кабул итүдә. Менә шуларны гына шунда куеп инде, тюркский информацияны куеп инде, менә шундый бик сойлай торган, бик популяр дип уйлыйбыз инде менә бу YouTube канал DL16-ны. Татар штабының аның аккаунтлары да бик шундый актив эшли, популяр. Менә әлегенә карап барам соңгы араларда гына яшьләр белән очрашулар һаман да бара. Данлыклы татар яшьләр белән очрашасыз. Татар штаб эшләп торачакмы соң? Әллә инде ул шунда киреп китәчәкме? Юк, штаб татар үзе эшләгәнчә так эшләй. Значит, так эшләй. Менә безнең 4 аккаунт бар инде да, 4 оешма бар. Менә безне көнгә карай 70-80 мең кеше просмотр да. Менә безнең YouTube'та, например, барсында җыйсаң инде 1000 ролик бар, да. Безнең бар 27-8 мең подписчик бөтенесен җыйсаң инде. Менә безнең Instagram'да күп. Шулай итеп безнең инде менә штаб эшләячәк.
Безнең тагын штаб областьта бар, ДЛ-16 бар, штаб татарской молодежи бар безнең. Татар мафия уены һаман да Татар барамы? мафия ул бар уен, бик кызык иттереп аны уйныйлар. Безнең яшьләр инде бик хәзер ярата бит аны. бездән өйрәнеп Нижнекамскида, Санкт-Петербургта, Екатеринбургта, Сочида, значит, Челябыда, Магнитогорскида бездән шул яшьләр үзара аралашып инде, алар менә өстәлгә утыралар да, шул мафия уйнап татарча сөйләшәләр. И инде бер-берсе белән аралашалар, танышалар, дуслашалар, туганнашалар. Менә шул мафия шундый бик кызык уен ул. Аны без булай популяр нык булыр дип уйламаган идек. Менә хәзер ул инде бер 4 ел була аңар. Анда бүгенге көндә менә безнең мафиядә 600 кеше. Шул мафия кырыенда караоке оешмасы бар, покатушки оешмасы бар. Алар 1000-нән артык хәзер инде. Менә алар бездә башлаганнар җыелырга, хәзер инде менә үзләре җыелалар. Без аңар бик шатланабыз, бик куанабыз инде. Бик аларны шулай иттереп, алар белән дуслык безнең әле очрашабыз, дуслашабыз, дәвам итә. Рөстәм Файзович, менә сез бик шундый лидер, нишкә акылга ия дип әйтим, әзгенә хитрилык та бар. Чөнки уен аша яшьләрне телне өйрәнүгә тарту бу бик әйбәт алым бит. Уенны уйнарга һәрбер кеше ярата. Шул вакытта телне дә өйрәнәләр, гырыф-гадәтләрне дә. Сез анда бик матур итеп самавырлар куеп, кыймаклар пешереп, чәкчәкләр белән шәйләр эчәсез, гырыф-гадәтләр турында сөйлисез. Аннан соң менә сезнең лидерлар һәрбер шәһәрдә бар кебек инде хәзер. Түбән Кама белән бик яхшы эшлисез, әйме? Түбән Камада анда бик яхшы оешма бар. Менә алар безгә быел грамота да бирделәр инде, кунакка чакырып. Без анда презентация шул китап ясадык инде. Безнең ул самовар, өстәлдә утырулар, ниләр, ул гырыф-гадәтләр, ул яшьләргә кирәк. Менә шул Марҗани әйткәнчә, безнең бит татар телен саклаган нәрсә? Безнең татар телен саклаган дин, тел, именно шул гырыф-гадәтләр ничек җир белән моңале, җырлыйлар бит анда бик матур. Анда җырлыйлар, алар бик җырларга безнең бик җараталар яшьләр. Именно җырларга безнең бик җарата Сиргач Нижегородский җырлары. Халык җырларын шундый бик матур итеп кыска җырлар башкаралар, чакмаклар башкаралар. Менә бу иҗтимагый оешмалар, алар бит инде барбер дә сез ярар әле менә ничектер анда материал ягын кайгыртып, аларны шәй ишертер өчендә, аларны җыер өчендә, анда ниндидер финанслау кирәк бит инде. Хөкүмәт кайгыртамы әзрәк? Хөкүмәттән без бер тин алмайбыз. Шуңар без хөкүмәттән инде без самостоятельный үзбез. Значит, безнең бик финансовый структуралар күп, 25 елда инде. Именно без яшьләрне җыеп, аларны да үзара дуслаштырып, финансовый структура төзергә әйтәбез инде, төзүннәр алар. Ныгысыннар, бойсыннар, акча җыйсыннар, политик булсыннар, депутат булсыннар и президент булсыннар. И аннан соң татар милләткә булышабыз дип жүрсеннәр. Менә Рөстәм Файзович, татар лидерларына бүген үз сүзен әйтү, үз политикасын уздыра алу, үз сәясәтен уздыра алу рәхәтме, әллә ул бик кыенмы? Ну, безгә бит татар теле сөйләшкәнгә, җырларга, авызга сугышы юк. Ну, хәзер инде менә мәктәпләрдә әзрәк кыенлыклар килеп чыкты инде. Бөтен нәрсә бит бездән тора ул. Менә бездән тора. Татар телен без сакларга тиеш. Без аны сөйләшергә тиеш, җырларга тиеш, и кешеләргә дә, яшьләргә дә аңлатырга кирәк, что татар теле кирәк. Татар теле матур, татар теле сезгә ул килгән, борын заманадан, и сез аны дәвам итеп икенче буыннарга күчерегез дип инде. Аннан соң сез әле менә бу телне, милли гырыф-гадәтләрне пропагандалау юнәлешендә тагын бик кызыклы эшләр башкарасыз, китап чыгардыгыз. Ул китап татар дөньясында күптән көтелгән басма иде һәм бик тиз таралып китте. Презентацияләрдә уздырдыгыз сыман. Презентация, без аны чыгардык 10 000 менә былтыр жыл буе без аны презентациялар ясап инде менә Челябинск, Магнитогорск, Ижев, Екатеринбург, Архангельск татарлар 100 000 тора, менә шуларны 20 шәһәр алдык та, шуларга бардык. Татарстанда 10 район белән безнең дуслык бар, шуларга без алып бардык инде. Менә шул китаплар ул бик кирәкле китап, ул значит, аны көтеп торды бик татар дөньясы, аны бик зур резонанс булды, ул хәзер электронный носительдә дә бар, именно хәзер былтыр, хәзер быел инде
калган 5000-не без таратачак икенче шул оешмаларга, шулар бик зур безнең план инде быел шул калган 5000-ен дә шулай таратырга. Конгресс Төрки татар конгрессы булып оешканнан соң, ул үз алдына тагын ниндирәк максатлар куя? Менә шундый пунктлар. Без бит барбыр штаб, менә без киләбез общественный палатага, да. Менә татар дөньясыннан общественный палата без генә булабыз. Менә безнең бар бер 7-8 гәҗит федеральный. Менә алар да инде яза башладылар, штаб сорайлар. Нәрсә ул штаб теге? Шуңар шул теге национальный конгресс, ул теге колакка да ята, и моның уставы да безнең устав икенче. Башкача монда инде киңрәк. Монда безнең 42 без районда хәзер 42 субъектта эшләябез. Үз инде шуңар инде бу хәзер бу конгресс Алла бирсә инде эшләй башласа инде, монда бит бер карасаң оештырга бер ул. Эшләргә ул икенче. Менә шулай шул, Рөстәм Файзович. Шуңар инде буңар без ни инде бик яхшы безнең теге күп кешеләр безнең белән бергә. Безнең менә яшьләр бар да, яшьләр менә шул менә жаңа оешма безнең бар хәзер 430 кеше. Татар башкортлар, алар гел студентлар инде. Менә алар белән дә инде без зур өмет аларга. Менә зур өмет. Аларның беренче адымнарын барбер дә ничек күз алыйсыз? Бәлки яны съездлар итеп, менә ниндидер утырышлар итеп башлап җибәрәсезме? Әле бит моның эшен әле башлап җибәрергә кирәк. Без инде аны менә бер ел оештырганда, уже менә бер ай сайын, 2 ай сайын без җыелдык. Менә бит күп нәрсәләрне безнең резервные направления дибез инде, да. Менә жаңа кешеләр аңар нитергә инде без теләйбез, инициативны инде. Элеке, может быть, у татар укытучылары бар, может быть, язучылар бар. Менә аларны алга сөрүче инде. Алга инде менә шуларны сөйләшеп инде күбрәк шәһәрләргә икенче җөреп инде менә бу среднеазиатский республикаларга безнең бик күп игътибар без бирәчәк инде. Менә хәзер менә безнең кирәк менә татарлар белән Белоруссия татарлар белән. Менә без аралашабыз Киевтагы татарлар, Донецкий татарлар, Луганский татарлар. Анда яшәүчеләр байтакмы? Байтак, алар бик күп анда татар, алар иң күп киткәннәр Татарстаннан, теге менә алар бит уйлап чыгарганнар, теге шахта җырларын инде дә. Менә шулар белән без менә бу конгресс белән күбрәк аралашырга, актив аралашырга уйлыйбыз инде. Географиясын киңәйтергә, төрле җирләрдәге татарлар белән аралашырга. Чит илләрне дә менә без устав буенча моны тоже без анда эшләябез. Да. Бу уставында каралган, димәк, чит ил татарлары белән дә элемтә урнаштыру. Була и без ул чит илләрдә үз безнең кеше куеп анда представительство ачалабыз хәзер. Менә ничек сезгә, Рөстәм Файзович, хәзер замана яшьләре әзрәк сүрелделәр сыман тоелмыймы? Менә бу татар лидерлары бик шундый фактурный яркилары чәчрәп торганнар юксымы? Ну менә аны ничек үстергәсең? Ничек үстергә безнең жаңа Фантастов Фиулины, Индус Тагировларны? Алар безгә җәмгыять аны шулай тудыра, җәмгыятьнең вазгыятеннән килеп чыга торган. Менә без мәктәптә күп чыгыш ясыйбыз. Шунда мәктәптә укучылар арасында менә ул күзләре белән, караулары белән, иштәге мәгәнә белән, иштәге рух белән, иштәге иман белән кой бер балалар бар шундый. Менә без аларны сайлап, без аларны инде бергәләштереп, аларны менә кайда алар укырлар институтта, менә алар белән аралашып, менә без хәзер үстерергә тиеш шундый менә жаңа Фантастов Фиулин, Индус Тагировларны үстерергә үзбез тиеш. Татар лидерлары да. Ул инде кызыксындыру аркылы гына була ала торган, Рөстәм Файзович, ниндидер шул? Бу нәрсәләр белмим, бу Алла Тәгаләдән килә, наверное, андый кеше ул сирәк була кеше, композитор, дирижер кебек, андый кеше менә Фантастов Фиулин тагын инде андый лидерлар булганда, менә допустим яшьләр арасында Тавриз булды, менә аның сәләтле бар. Менә хәзергә әйтсәң, допустим менә Данис Фанисович, да, безнең конгрессның бар, безнең Василий Гаязович бар, анда безнең Кыдрия Аккалфа. Алар барысы да инде 55+ шул өлкән кешеләр. Яшьләр арасында Линария бар, менә Тавриз бар. Ну менә бу, допустим, мин әйткән кешеләр, менә алар бик сәләтле, үзләрен урынында бик катышлыйлар, даже менә алар кебек кеше табарга бик авыр.
Менә татар лидерлары Булганнарның кадерен белергә бу да кирәк менә инде. Нижнекамскида конгресс бар, Рустем, значит, Мазитович. Допустим, Челябада бар, Лена Колесникова. Күп шәһәрләрдә, күп безнең шәһәрләрдә шундый автономияларда, конгресс бүлекләрендә бик сәләтле, бик талант кеше бар. Но барсында алсаң, аларның күбесе уже яшьләре зур, конечно. Рөстәм Файзович, менә сез үзегез кайчан кирип киттегез мондай татар дип янып, милләт җанлы булып? Сез бит КХТИ тәмамлаган кеше Мин КХТИ тамамлаган да юк, ну минем как-то безнең әнинең бу әзрәк тәрбияседер дә. Аннан соң менә мин институт бетергәч, сразу без анда вот менә бу бит 30 ел, шунда как раз менә беренче съезд ВКТлар, ниләр. Минем булды Азат Шаймул Зиединов. Менә без аның белән кичләр буе инде менә һәр кичне сөйләшәбез. Ничек татар телен сакларга, ничек татар яшьләргә нәрсә сөйләргә, нинди татар булырга тиеш дип, ну минем әзрәк йотқы бар булгандыр инде. Менә шул Азат Шаймулович миңа бөтен нәрсәне сөйләгәнне мин хәзер яшьләргә кичләр буе сөйләйм инде. Азат Шаймуловичка дуга булсын. Бик Дуга яхшы булсын, кеше. без аны искә төшерәбез, киноларын да төшердек. Менә ул әйткән сүзләрне инде менә шул идеология, методика, нинди татар булырга тиеш, ничек татар телен сакларга, ничек татар телен тырышырга, культурасын, менә аны бөтенесен инде менә мин аның сүзләрен сөйләйм. Рөстәм Файзович, сезгә менә карап торсаң, сез шундый теге спектакльләрдә татар морзалары бар бит инде, без күрәбез, тарих буенча шундый нәселдән кебек. Бәлки нәселегездә сезнең морзаларга барып тоташмыймы? Ну, безнең нәсел Агрызский районнан, безнең анда булган инде шул теге мулла минем. Имам хатиблар булгач шулай. Андагы инде менә бабай булла бер жактан, икенче жактан инде шул теге азрак байрак, нирәк кешеләр булган инде. Менә шулар безнең Җәнәшә тирәдә инде Агрызский районда бөтен басулар, урманнар, тегермәннәр, значит, алар инде барсы да бер жактан булган. Менә безнең бер авыллар инде икенче жактан, икенче нәселдән авыллар. Менә безнең инде шул ике иң бай нәселне тоташтырып, но революция килгәндә барсында җыеп, барсында Челябага, Магнитогорскига җибәргәннәр инде. Ләкин барбер менә шул салынган орлык сездә шытып чыгып, хәзер инде бер гасыр узса да, сез һаман да шушы милләт дип, татар дип йөрисез бит әле. Бу шулай ук бик мактауга лаек зур эш. Сезнең менә яшьлегегезне искә төшерсәгез, Мәскәүгә ничек килеп чыкты? Сез Мәскәүдә тумаган бит Әгерҗидә. Мин тудым Минзәләдә. Вот сезнең әти-әниләрнең Әгерҗидәме тамыры? Минтимир Шарипович белән, Сәкинә апа белән без бергә тордык. Миндә әти-әни, мине алар исем туштылар, роддомнан алдылар инде менә исем кушты миңа Сәкинә апа. Да менә шулар белән без яшь чакта бик аралашып үстек инде бергә. Но без анда урыс авыллары шул ничектер инде менә шул өйдә татарча сөйләшеп, шулай иттереп инде. Ondan sonra inде мин комсомолда эшләдем, комсомолда. И ondan sonra инде КХТИ бетергәч инде шул заводта эшләп, көндез заводта эшләдек, кичләр буе татар милләт турында сөйләштек инде без. Әгерҗидә бит анда иш булмый, мәдрәсәләре, ул бит укымышлы. Менә безнең иш буби, менә ул Мухлиса буби, ул без булган безнең өйдә. Ул чакта бит такси юк. Мухлиса бубины алып килергә кирәк. Ул бит арба җибәреп алып килергә кирәк. Шул менә безнең бер бабай инде шул Уразай дигән авылда торды. Менә шул Уразайга аны ат җибәреп алып килеп инде. Мухлиса бу бездә генә кунды инде. Шул тәэсир иткән минем бабайга, Җәнәшә тирә кешеләргә инде. Шулай иттереп инде шул Мухлиса буби белән без бик бәйләнгән бергә инде. Тәрбия дигән нәрсә бар. Тәрбия кой бер менә без бит яшьләр белән. Менә без 100 чара үткәрәбез елга, 100 чара. Менә анда кирә 60, 70, 80, 90 кеше. Менә иманы барма, ишендә рухы барма, мәгәнә, иман
нәрсә ул менә? Менә ул или тәрбияме ул, или генетическийме, ул инде шундый тегениләр. Менә без аны рухы әзрәк булса, без аны кузгатырга тырышабыз инде. Менә башларына, жүрәкләренә, коннарга без сеңдереп, кич буе инде татар кирәк, шул жараттырып кирәклеген белдереп инде дә. Менә шундый без инде менә эш алып барабыз яшьләр белән. Менә күреп торам инде, сез татар яшьләренең ниндидер әзгенә уңышка ирешкән, анда спорт өлкәсендә булсынмы, мәдәният, сәнгать өлкәсендә булсынмы, шуларны чакырасыз, аны шул яшьләр белән очраштырасыз. Ул бит инде мотивациядә, кемгәдер карап өйрәнә бит инде. Ну, бер карасаң, менә нәрсә мин бер үзем бер нәрсә эшләмәсем. Нәрсә мин бер үзем. Менә безнең бер 150 нык активист бар, җанын, йөрәген бирә торган инде. Менә шул бер 150 активист гел булып тора ул безнең. Кайберсе кияүгә чыга, өйләнә, институт бетерә, китап рәҗиргә, аннан соң жаңа активистлар була инде. Гөлнара һаман эшлидер әле? Гөлнара безнең менә ул 7 ел. 7 ел ул безнең координатор, 7 ел ярым инде кадәр координатор инде безнең, ул үзенчә инде менә ул шул теге мафияларны, ниләрне күбрәк ул оештыра инде. Аның татар телендә шундый камил матур, ул шундый үзенә бер төрле сөйкемле сөяге бар аның. Менә шулай җыеп торучы яшьләр булганда, әле яшьләр өлеше дәвам итәр. Тагын, әле бит бар татарның тагын бер урта катламы. Алар менә хәзер инде нәрсәгәдер ирешкән алар, әйме, аларның бөтен нәрсәләре бар. Ниндидер үзләрен реализацияләгән инде алар. Шуларны да бәлки җәлеп итәргәдер. Ну, тырышабыз, эшләйбез, татар теле бетә, сөйләшмәйбез, без ничектер менә килә яшьләр. Беренче, икенче курс. Тотыналар бергә җырларга. Кайберсе татарча сөйләшә, кайберсе сөйләшмәй. Ну, менә без бу сорауларга оптимизм белән карайбыз. Без шанабыз. Татар телен без бирешмәйбез, саклайбыз, киләсе буыннарга Алла бирсә тапшырыбыз. Алла бирсә. Бүген менә шушы көннең вазгыяте турында да бер ике сүз сорыйсым килә. Рустам Файзович, ничек иттереп шушы дөньяда, менә хәзерге дөньяда милләтеңне генә түгел, гомумән үзеңнең кешелегеңне дә җуймыйча саклап калырга? Нинди аның ысуллары бар? Бәлки ул менә ислам диненә карасак, бәлки шул Коръәннең безгә инструкция бит инде, шуның таләпләре буенча яшәргәдер. Бәлки инде христианнар үзләренең дине, Аллаһ Тәгалә барбер бер. Шул юл белән генә кешелек чыгаладыр бәлки менә бу баткаклыктан. Сез ничек уйлыйсыз? Сезнең фаразлар нинди? Без ничек уйлыйбыз? Менә без сезнең белән Япониядә тусак, самурай. Бездән буладыр ясарга. Теге викинги бар инде, алар кылыч белән кычкырып, көлеп үләләр, кулында кылыч булса. Бу бит воспитание, тәрбия. Менә без дә тәрбияләргә тиеш, сеңдергә тиеш яшьләргә. Менә бәләкәй чактан ук кеше тугач та аның теле татарча ачылсын, татарча җырларын тыңлап, татар әкиятләрен тыңлап, әти-әнисе татарча сөйләшмәсә дә, барыбер менә аны шул иманны, рухны ничек аңың кертергә, әнәсете белән кермәсә, танасыты белән кермәйдиләр дә. Ну, менә аны тырышырга кирәк инде безгә. Менә алга таба ниятләр ниндирәк? Конгресс эшендә, гомумән яшьләр менә мафия, татар штабы ниндирәк планнар? Сез бит инде һаман үзгәрештә, нәрсәләрнедер өсти торасыз, нәрсәләрдер инде үзен күрсәтә дә, ул юкка чыга ул эшләре. Ул үзеннән үзе килеп чыга. Менә без яшьләргә әйтсәк, шулай эшләгез, шунда барыгыз, шулай итегез диеп, ул булмай. Менә яшьләрнең үзендә барлыкка килсә фикерләр, мозговой штурмнар ясап торасыз инде. Менә алар үзләре шул эшне барлыкка килсә, менә инде безгә проектлар кирәк инде менә. Алар спорт буенча җириләр, теге безгә кирәк бит татар среда диләр. Менә шул татарский среда ясап, таныштырып, алар шунда инде дуслашырга, өйләнешергә, бергә аралашып инде менә шуннан да яхшысы юк инде. Бармысын шундый гаиләләр? Менә шушы татар штабында танышкан статистикалар бер җылга 10 кеше өйләнә.
Шушы сезнең белән аралашучылар Безнең штабта. иштә бу барлыкка семьялар иде гаилә 10 кеше. Ну, Бу бик күп бит инде. Бу күп булса да, но ничә бу гаиләдән бергә яшәп кала, ансы инде мин сезгә сөйләмим. Да. Менә сезнең Рөстәм Файзович катнаш дип әйтәбез бит, гаиләләргә мөнәсәбәтегез Без ничек? катнашмыйбыз. Бер кешене бер кеше белән дә таныштырмыйбыз. Безгә теге Роза Сабитова җирдә инде бер вакыт таныштырам, нитәм дип инде менә ул ни инде язган ризык тешне кайырып керәделәр дә. Шуңар ул гаилә ул Алла Тәгаләдән киләдер. Да? Ул теге ничектер ул барлыкка килә, менә ул бит тоже татар телен нигә белер өчен кирәк яратырга. Менә шулай иттереп яшьләр дә инде мәхәббәт булмаса, алар булмай инде, нәрсә эшләйсең? Ул мәхәббәт ике милләт кеше арасында да бар инде, без аңар инде бик теге ул теманы инде без борчыласызмы? Борчылабыз, но без аны бик кузгатмайбыз. Теге без инде аларга менә без бит хөкүмәт оешма түгел. Шуңар без сөйләү буенча күбрәк тә сөйләйбез. Менә без аларга сөйләйбез. Менә ничек кешене озаталар үлгәч. Менә балага исем кушудан тотына инде, балага исем кушудан. Менә ул бит теге икенче теге милләт булса, икенче теге ни авырлыклар булачак дип, без аларга әйтәбез инде. Менә кеше теге даже менә шуны да без сөйләйбез аларга инде. Бик әйбәт, бу инде иң нигезеннән башлыйсыз дигән сүз. Үзегезнең хәләҗифетегез кем? Минем татар. Татар милләтенә исеме ничек? Рәмзия. Рәмзия ханым. Балаларыгыз нинди юнәлештән китте? Ну, балалар минем малай бар, Илдар. 29 яшь. Бар менә Аделя 24 яшь. Зур икән инде алар. Бар тагын бәләкәй кыз бар, 16 яшь инде Рената. Субханалла, 3 бала сезнең. 3 бала бар да. 3 бала. Булар инде шулай ук Мәскәүдә сезнең белән яшиләр. Колак салалармы сүзләргә? Сүзләргә менә зур икесе сөйләшә, аңлый, сөйләшә. Менә бәләкәе белән көн саен инде ни сөйләшеп карыйбыз. Тырышабыз, нитәбез, бик яхшы татар җырларын җырлый, но менә сөйләшәс килмәй. Беләсезме, Рөстәм Файзович, хәзер әле ул Мәскәүдә түгел, менә чын татар авылында, мин шаккаттым. Татар авылында, монда бернинди рус яшәми. Татар авылында балалар русча сөйләшә. Ул шул телевидениедан, радиодан ишетепме, каян килә ул аларга, мин моңа шаккатам. Бу бер бәла инде. Без бит безнең проблема кайда? Менә күп кеше татарлар, во-первых, татарларның 10% кына яза белә татарча. 10%. Безнең 50% кына татарча укый. Менә татарча күп кеше белә, күп кеше аңлый. Но нигә соң сөйләшмәйләр, иштә тоталар ул татар телен. Менә троллейбуста, менә хәзер барабыз магазинга. Магазинда бирка була сатучының или аптекада фәлән исеме, фамилиясе татарча. Менә без аларга әйтәбез, хәлләрегез ничек? Менә даруны бирегез әле. И ул сезгә бит урысча җавап бирә. Магазинда да, аптекада да, бөтен җирдә. Менә нигә без иштә тотып татарча сөйләшмәйбез? Ул бер инде барьер барлыкка килгән, комплекс инде ул, нәрсә инде ул белмим. Менә хәзер без бик күп менә бу DL16, менә без хәзер бик күп анализ ясап сөйләшәбез темага 30 ел ВКТ. Күп кеше, күп эшләнгән ВКТ белән дә 30 ел. Но без менә интервью хәзер 30 кешедән алабыз да. Шул кешеләрне без сорыйбыз. Нәрсә сез дөрес эшләмәдегез? Нәрсә эшләргә кирәк 30 ел элек? Менә нәрсә? Менә укытучылар белән кирәк. Балалар детсадларда шул воспитательлар методика. Менә без бит или яшь гаилә белән сөйләшергә. Менә без бит психологически шул башта нитәлмәдек аны. Менә үз ара, менә аларга хәзер 30 яшь. Ул бер поколение. Менә аларның хәзер үзләренең балалары була. Шул 30 еллык булган кешеләрнең инде. Но менә татарча бит сөйләшмәйләр күпсе үз ара. Шәһәрдә, авылда. Ул татар телен теге ул гырылланып, зур иттереп, шулай иттереп инде элитный тел дип ул, менә шулай иттереп алар тиеш бит инде ул. Мин татарча беләм, татарча сөйләшеп башлаймын, мин уже менә элитный татар белә торган шундый үзен хис итәргә тиеш ул.
Безнең алай менә булып чыкмай. Әле ул әдәби тел турында түгел, әле монда гомуми татар теле турында сүз бара. Рөстәм Файзович, менә бөтен дөнья татар конгрессы, ул бит турыдан-туры шушы эшләр белән шөгыльләнә торган оешма. Аларның эшчәнлегендә тагын нәрсәләр җитеп бетми дип уйлыйсыз? Алар үзенчә, менә минемчә, алар күп җөриләр. Минемчә, алар яхшы эшләйләр. Яхшы эшләйләр, тырышалар, но урыннарда менә инде күп авыр бу урыннарда. Менә бит Казанда яра җиңел, безнең Мәскәүдә бит татар теле яхшы сөйләшә торган сирәк. Менә шуңар инде булар конгресс, Сабантуй бит тоже кирәк ул. Нәрсә ул Сабантуй? Сабантуй анда бит бөтен кеше балаларга балаларны җыялар анда, әбиләрне җыялар. Анда бит менә ул бит философский бәйрәм ул. Менә кеше батыр көрәшергә тиеш. Кеше кылгага анда менәләр. Кеше әзрәк көлешергә тиеш. Теге капчыклар белән сугыш, ул бит көлешү, ул бит юмор. Балаларга наруш берничә аларга әзерләнгән шундый инде балаларны да җыялар. Шулай итеп ул Сабантуйда кирәк, Сабантуй безгә кирәк, бер зур Сабантуйлар булмаса да, безнең һәрбер үй шгалында Сабантуй булсын. Менә безнең күп авыллар хәзер юк инде, Татарстанда да юк. Менә шул авыллар киткән җирдә шунда барбыр авыл кешеләрен җыеп, барбыр бәләкәй булса да Сабантуй уздырырга кирәк. Авыл җыены дип ул. Ул бара инде, һәр авылда бара. Әзул, алар бик кирәк, ул кирәк безнең менә яшьләрне тәрбия өчен бик кирәк. Татар мәктәбе розының эшләп торамы әле? Ул эшли, ул теге әзрәк нирәк инде мәктәп. Менә мин уйлаганча, безнең кирәк булачак репетиторлар татарча, нянькалар татарча. Менә алар замана шундый җитә. Бит барыбер ул гаилә татар телен кызыксына торган, белә торган татар гаиләсе, ул бит элитный, шундый менә татар телен беләбез, нитәбез дип, ул бит тәрбия җагыннан бик зур нәрсә бит ул. Менә нәкъ шул әти-әниләр белән эшләргә кирәктер дип уйлыйм инде. Чөнки күбесе әти-әниләрнең шушы татар ата-аналарның фикере белән, аларның теләге белән юкка чыгарыла бит әле ул. Ул менә үзенә үзе каршыда эшләүчесе күп. Без татар телен тренинг аша, внушение аша жараттырып, сеңдереп менә шундый сүз алып барабыз кешеләр буе. Моны бу эшне татар дөньясында бер кеше эшләмәй. Безне бу ишен әзрәк ачланалар да. Нигә сез башларга яшьләрнең кирип, нитеп шулай итеп инде нык сеңдерәсез дә. Но без икенчелей юл белмәйбез. Бу сезнең метод. Бу безнең метод инде дибез. Бу менә тренинг, внушение, шул через тренинг, внушение без инде менә жараттырып, кирәклеген белдереп инде, менә шундый без эш алып барабыз яшьләр белән. Нәтиҗәсе бар икән, димәк, һәрбер чара файдалы инде. Нинди ысулда файдалы? Татар телен өйрәнүдә нинди ысул бар, миңа калса, барысын да кулланырга кирәк. Нәтиҗәсе бар икән, барысын да кулланырга. Менә без шуның белән кулланабыз. Ничек безнең эш бара инде, ансын теге Былай менә без шуның белән итәбез инде. Бу шул методика безнең. Рөстәм Файзович, менә безнең Туган тел каналы, ул 12 миллион тамашачы карый торган Башкортстан, Мәскәү, Урал, Оренбург өлкәсе, гомумән кайда татарлар яши, шулар карый торган канал. Хәтта ки чит илдәге татарлар да карый. Димәк, сез менә шушы каналларга мөрәҗәгать итә аласыз, менә бу конгресска чакыра аласыз. Аларга нинди теләкләрегез бар, нинди фикерләрегез бар? Рәхим итегез. Безнең канал тамашачыларына теләкләр безнең инде аудиториягә менә татар телен бер кемгә ул кирәкми. Безгә ул кирәк. Безгә кирәк. Шул татар теле белән инде жараттырып тәрбияләргә тиеш без балаларны. Ул татар теле тәрбия бирсәк шундый, менә шул мусульманский, значит, милли жактан, дин жактан, менә шундый эшебез барбыз да алып барырга тиеш, и без алып барырга тиеш күршеләр белән, туганнар белән, бөтен дуслар белән. Менә подъездда татарлар торсалар, барайык та бергә чәй эчеп татар җырларын утырып җырлайык. Менә туганнар белән җышрак җыелып, балаларны чакырып җырлар җырлайык бергә татарча. Менә күбрәк концертларга, театрларга җөрергә кирәк. Балалар күрергә тиеш. Татар теле кухняда гына сөйләшмәйләр, аны бөтен җирдә сөйләшәләр. Бер бөтен кеше өйдә була
ТНВ каналын куерга хәзер дә. Менә ул да бик зур нәрсә ул. Туган телне дә куйсыннар. Куйсыннар. Шулай иттереп менә шул, ну менә әйтәләр, менә нигә татар теле английский лучше белсен диеп. Английский телен татарлар белергә тиеш, английский кешедән яхшырак. Урыс телен татарлар белергә тиеш, урыслардан да яхшырак. Но алар белән бергә, ул телләр белән безнең башта татар телен өйрәнергә, белергә дә кирәк. Бик зур рәхмәт әтрафлы әңгәмәгез өчен. Менә шушы яңа башлаган эшегездә эшләп килгән татарга, милләткә хезмәт итә торган эшләрегезнең һәрберсендә уңышлар юлдаш булсын. Рөстәм Файзович, үзегезгә сәламәтлек телибез. Алга таба да күрешүләр көтәбез туган тел каналында. Рәхмәт. Мәскәү татарларына бездән күп сәламнар җиткерегез. Җиткерәбез.